Посмотрим, кто в итоге окажется лучшим. Пока, мне кажется, Гамлет сейчас имеет совсем небольшое преимущество. Отстает PSG. Но Айбарс держится, и Айбарс, скорее всего. Или Гамлет, Айбарс или Гамлет. Айбарс обыгрывает всех. Вот это да. И, кстати, какая искренняя радость сейчас у Рузиля Мустафина. Әлеге видеода Рузиль Мустафин Акбузат ипподромында чираттагы җиңүен яулый. Шундый тизлектә старт һәм финиш арасындагы киеренке көрәш белән яши ул. 1992 елда үзенең беренче атын сатып алып, бик үзенчәлекле бүгенге көндә сирәк очраган һөнәргә багышлый үзен Рузиль Мирсәгыйть улы. Беренче атны без Ябалакка барып, Ябалактан кадр исемле шушы атны алып кайттык. Сабантуйларда бот bir жерде дә җиңелмәде. Ипподромнарда да икенче килгән чаклары булды. Но все равно через неделю шул атлар белән Сабантуенда выиграть итеп бик күп призлар алдык. Бер 5-6 машина алгандыр ал Казбектен. Рузиль Мустафин Исанбай авылында дөньяга килә. Балачактан әтисе Мирсәгыйть аганың Сабантуй чабышларында катнашуын күреп, атлар белән кызыксынып үсә. Иң тәүдә чабышкы атларны сатып ала, аларны ярышларга әзерли башлый. Ары таба инде саф токымлы атлар, юртаклар белән дә шөгыльләнүгә тотына. Бүгенге көндә инде аның хисабында барлыгы 81 ярыш. Шуларның 7-се беренче урын, 41-е призлы урын алып килгән. Ихатага кергән машиналар, кайтып менә капкачы белән карап кайткан машиналар безнең 21 куй. Элек бит Уфада Сугенитта машина бирәләр и нидә? Дингорада. Обязательно Сугенитта даже до 66-га чаклап кайттык монда. И машина сатабыз да атларга ашарга. Bütün машиналарны биш аша бетереп барып дисеңдер. Ялгыш булмас. Ул шәхле машина куя куйдым ди, атларга күп кирәк менә. Обычно югырта чабыш атларына выступать иткән. Ипподромнарда йөрсәң, Сабантуйларда аларга бик күп кирәк ашлатырга, витамины кирәк. Һәр башлангычта Рузиль абыйның ныклы терәге бар. Иптәше Илсөяр Хәсәниян кызы белән уллары Рөстәмне, кызлары Айсылуны тәрбияләп үстергәннәр. Алар икесе дә оста жокей булып өлгергән. Әтиләре белән бергә төрле ярышларда уңышлы чыгыш ясыйлар. Минем малай малыш белән менә как раз машина выиграть иде Уфада. Менә машинасы шестерка. Ул көнне без 2 машина выиграли. Югыртак белән мин Каприз 2 шестерка выиграть иттек. Номерлары бар монда, 2-нче и 4-нче эми. Номер. Машина башта карыйдарак тора. Рузиль абыйның иң зур горурлыгы атлары. Мәсәлән, Айбарс кушаматлы рус юртагы ел сайын 7-8 Сабантуйда җиңеп кайта. Тагы бер рус юртагы Арабика узган елда гына Уфада үткән дерби ярышында 2-нче, Казан дербисында 3-нче урынны яулаган. Барлыгы хуҗалыкта 30лаган баш ат асрала. Алар арасында инглиз токымлы, рус һәм Орлов юртаклары да бар. Әлбиттә, атларны ярышларда катнашырлык иткәнче, шактый көч куярга, саллы гына акча да чыгарырга туры килә. Аннары атлар гелсоф һавада хәрәкәттә булырга тиешләр, дип белдерә Рузиль абый. Шулай урамнарда йөри белмәк киңгәрәк урам булса, алай аланга, тәлекәй, кушаула барып, анда юл әйбәт булса, юл киң булса. Шулай асаннан төньякка шулай тәйин. Берсен дигәм дә, бер икесен тагабыз да. Яйтене инде ярыш алдыннан, монда каждый партия чыгара. Атчылык дөньясында зур тәҗрибә туплаган күренекле кешеләр арасында Рузиль Мустафинны уникаль феномен, самородок дип йөртәләр. Аның үзе генә уйлап тапкан тренинг программасы бар. Нинди генә ат аның кулына эләкмәсен, ул җиңүчегә әйләнә. Көн саен ярышка чыкса да, барыбер җиңә, ди алар. Он все законы, скажем, все правила конного мира нарушая, умудряется выступать хорошо. И причем я знаю многих лошадей, от которых уже другие отказались, там проблемы со здоровьем, там по ногам, прочим. После этого, как они к нему попадали,
они продолжали выступать хорошо. Был у нас такой случай, был у нас у него жеребец Каприз, так называемый, который умудрился. У нас была еще конюшня Корёрга, которую вы все знаете, там были очень недешевые лошади, неплохое оснащение было. И когда разыгрывали 10 машин на республиканском соревновании, на Дне Республики, значит, одну из машин умудрился выиграть Рузель Мустафин, который приехал вот на этом Капризе. Сбруя была у него довольно-таки потрепанная, местами привязанная веревочками и проволочками. Тем не менее, он на нем выиграл. И он у него продолжал выигрывать все практически старты от Каприз, хотя был, скажем, с виду не в очень хорошем порядке, то есть худоватый был, потрепанный, потертый и так далее. Потом он понравился конным любителям, они его выкупили за хорошие деньги, накормили, он стал блестящий, лоснящийся, веселый, но перестал выигрывать. Много лет они с ним мучились, потом обратно вернули уже в возрасте, котором, скажем так, престарелом для лошади, и он нас обратно начал все выигрывать. То есть вот в этом, я считаю, феномен Рузиля. Каждый на өзінің характере, каждый атның өзінің тренировкасы, каждый атқа особый өзінің подход. Қырына кіріп, нетеп, ешкім етейін. Общаться етіп күні подход табылайды. Абылай қарап тұрып қана атны определяйтып болмай. Бәт маламама. Атларсыз қазір өзімні не представляю. Көз алдына кетіп болмайды. Республикада нәсілле атлар асраушы шәхси хуҗалыклар бик сирәк. Бүгенге көн нинди генә сынаулар куймасын, үзенең атлар фермасын үстерү юнәлешендә зур планнар корып яши Рузель Мустафин. Үзенең киләчәген тик шушы сылу тугры дуслары, үзенә бәхет китерүче хайваннар арасында күрә ул. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.